Ширек күл паркында циклендру эшләре бара, аны бәйрәмгә әзерлиләр. Чыршылары бизәлгән, башкала халкы һәм килгән кунаклар өчен уңайлыклар булдыралар. Чөнки ул яңа ел төнендә бәйрәм итү өчен төп мәйданчыкларның берсе булачак. Казан гаилә үзәге һәм Ширек күл паркында яңа ел төнен каршыларга мөмкин. Якын көннәрдә әгәр һава торышы салкын торса, паркта шугалак ташылырга тиеш. Ике мәйданда да зур экран урнаштырыла. Анда Россия һәм Татарстан президентларының яңа ел котлавы турыдан-туры трансляцияләнәчәк. Бу көнне бәйрәм чаралары Казан гаилә үзәге янында сәгать төнге 2-гә, Ширек күл янында 3-кә кадәр дәвам итәчәк. Яңа ел ялларында башкалада ачык һавада 170-тән артык чара әзерләнгән. Спектакльләр, әкияти тамашалар, концертлар күрсәтеләчәк. Эш урам театры гастрольләре планлаштырылган. Казанда 100-дән артык шугалак эшләячәк һәм чаңгыда 15 трассалар эшләячәк. Шулай ук концерт заллары, музей, күргәзмә, цирк, театрларда да төрле тамашалар әзерләнгән. Һәрбер чараларда да медицина хезмәткәрләре кизү торачак. Быел ОРВИ һәм грипп белән авыручылар күп булу сәбәпле хастаханә, бала тудыру йортлары, травматология үзәкләре тәүлек буе эшли. Сырхауханәләр көн сайын иртәнге сәгать 9-дан кичке 6-га кадәр кабул итә. 3 и 6 января 2023 года работа поликлиник будет организована в 3 һәм 6 гыйнвар көннәрендә сырхауханәләр гадәти режимда эшли, педиатр һәм терапевтлардан кала махсус белгечлек табиблары да кабул итә, лабораторияләрдә эшли. Коммуналь хуҗалык оешмалары кизү торучы хезмәткәрләрен 2 тапкырга арттыра. 250 кешедән торган 56 бригада эшләячәк. Шүпшәр көн сайын чыгарылачак дип белдерделәр. Илсур Метшин бигрәк тә юлларны чистартуга зур игътибар бирергә кушты. У нас то снег, то мокрый дождь, то заморозки. Бозлы яңгыр яуды, аннары кисәк суытты. Кышның беренче айы шундый һава торышы белән истә калачак. Юлларны, тротуарларны чистарту буенча халык ризасызлыгын белдерә. Шуңа җаваплы карарга кирәк. На случай аномальных снегопадов. Яңа ел каникулларында явым төшемнәр күп булган очракта 597 берәмлек техника әзерләнгән. Кирәксә, өстәмә 350 машина чыгару мөмкинлеге бар. Тукталышлар юл кичүләрендә карап, чистартып торачакбыз. Җәмәгать транспорты бәйрәм графигы буенча эшли. Яңа ел төнендә алар сәгать 2-гә кадәр йөрәячәк. 1 гыйнварда рейска иртәнге 8 яртыда чыгарга җыйналар. Барлык бәйрәм чаралары афишасы һәм транспорт хәрәкәте расписаниесе белән Казан мэрия сайтында танышырга мөмкин. Шулпан Касымова, Владимир Гурьянов, Яңа гасыр каналы.